Медиабилар форумда балалар өчен 6 юнәлеш бар. Фото һәм видео продакшн, телевизион журналистика, социаль эшләр алып бару, блогинг һәм подкастлар. Биредә танылган шәхесләр үз киңәшләрен бирәләр һәм тәҗрибәләре белән уртаклашалар. Шулай итеп, без шәп медиа белгечләрне әзерлибез. Это же про коммуникации, и сейчас основа всего, мне кажется, строится именно на информации, на коммуникации. Медиа – это оно и есть. За это люблю, наверное, особенно подростков и молодежь салятовских. Они любопытные, они жадные до знаний. Я им рассказываю что-то, они со мной делятся своими наблюдениями, и получается такой классный эффект. Biz сәл кешеләргә медиа дөньясы нинди булуын күрсәтәбез һәм аларга бик тә ошый. Без тырышабыз шулай ук татар медиасын күрсәтергә, яңа ниндидер заманча трендларны күрсәтергә. Безнең кичке чараларда да, барлык мәдәният программасында да без аларны кулланырга тырышабыз. Сообществу Салят, я думаю, что мы все только можем пожелать больших побед в будущем, больших, крупных, масштабных, очень важных, очень полезных для Республики Татарстан проектов, направленных на формирование активной и очень грамотной молодежи.